Хайырлы эртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова бүгенге чыгарылышта. Казанда туган тел мөгаллимнәренең бөтен Россия съезды тәмамланды. Цифрлаштыру вакытларында укытуны камилләштерү турында сөйләштеләр. Ватан пәрвәрлек кайдан башлана? Республика ветераннар төбәк иҗтимагый оешмасы Питрәч районында пленум уздырды. Яңа метеор ылы юлга кузгала, Яшел үзәндәге Горький исемендәге заводта тиз йөрешле судноны суга төшерделәр. Казанда туган тел һәм әдәбият укытучыларының 8-нче бөтен Россия съезды тәмамланды. 27 июньнән 29 июньгә кадәр бөтен Россиядән җыелган татар теле укытучылары лекторияларда, осталык дәресләрендә белемнәрне камилләштерү буенча тренингларда катнаштылар. Пленар утырышта төбәк-ара хезмәттәшлек мәсьәләләре турында фикер алыштылар. 60 санының 25% ничәне тәшкил итә? Математика, физика һәм хәтта химия барысы да татар телендә. Конспектлар, практик биремнәр электрон чыганакта, барысы да заманча уңайлы. Шулай итеп, цифрлаштыру мәгариф процессын гадиләштерә. 2022 елда Россия мәгариф министрлыгы тарафыннан белем бирүнең үрнәк программалары арасында уку планнарының тәкъдим ителгән айрым вариантларында туган тел һәм әдәбият предметы булмавы борчу тудырды. Мәгариф өлкәсендә туган телебезнең ныклы урынын саклау максатыннан президентыбыз Рөстәм Нургали улы республика җитәкчелеге депутатлар корпусы тарафыннан федераль үзәк беренче чиратта Россия мәгариф министрлыгы белән эшлекле очрашулар узды. Нәтиҗәдә уку планнарында дәресләр санын арттыру зарурлыгы танылды һәм якын арада бу үзгәрешләр гамәлгә керәчәк. Татар телен өйрәнүнең яңа перспектив ысуллары татар теле һәм әдәбияты укытучыларының 8-нче бөтен Россия съездының төп темасы. Россиянең 22 төбәге мөгаллимнәре фикер алышты. Төп игътибар телне мәктәптә, балалар бакчасында, гаиләдә өйрәтүгә бирелде. Әгәр дә йортта ата-ана, әби, бабай татарча сөйләшмәсә, анда таләп булмаса, мәктәптә генә бу әйберне булдыру бик авыр. Но беренче чиратта гаилә. Шуңа күрә бу юнәлешләрдә эшләрбез. Менә бу күп кенә уңай фикерләр ишеттек. Мультимедиа платформаларын куллану шәкертү, балалар театр клубларына, туган телдәге профильле лагерьларга булышу буенча фикер алыштылар. Эшләүнең бер нәтиҗәсе менә бүген күренеп тора. Җиңел эш түгел. Җиңел була алмый. Мәгәр дә барыбызда бердәм булып, берләшеп, үзара аңлашып, инде эшләсәк, менә әле карап торабыз, күп нәрсәгә ирешеп тә була. Аны без эшләмәсәк, башка беркем дә эшли алмый. Рәхмәт Рөстәм сезгә, бүтән командаға. Республиканың иң яхшы мөгаллимнәрен Татарстанның от казанган укытучысы дигән мактаулы исем белән бүләкләделәр. Фарис Мөхәммәтов, Диана Дасаева, Линар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Казанның 3-нче төньяк коллекторындагы эшләрнең торышын Казан мэры Илсур Метшин карап чыкты. Линия Яңа Савин Совет районнарында Дәрвишләр бистәсендә 850 күп фатирлы йортка һәм социаль объектларга хезмәт күрсәтә. Хәзерге вакытта реконструкция эшләренең беренче этабы бара, июль аеннан параллель рәвештә икенче этабы да башлана. Әлеге корылма моннан 40 ел чамасы электрикәгә карамастан көнкүреш химиясен киң куллану канализация торбаларында тишекләр хасил иткән дип билгеләп үтте шәһәр башлыгы. Төзекләндерү эшләре быелның февралендә башланган иде. Узган 10 елда гына да корылмада 40 чамасы авария булган. Яңа уку елында Татарстанда креатив индустрияләр мәктәбе ачыла. Аны Fashion исемендәге сәнгать училищесы базасында эшләтеп җибәрәләр. Әлеге мәктәп нәрсәсе белән үзенчәлекле, анда кемнәр шөгыльләнә ала? Бу хакта киләсе сюжетта. Хәзер сәнгать училищесында ремонт бара. Тарихи бинаның үзен, башлангыч архитектурасын саклап калырга тырышалар. Моңа кадәр бинаның көньяк өлешен төзекләндергәннәр. Ул авария хәлендә булган. Хәзер төзекләндерүнең төп этабына күчкәннәр. Это крыло было непригодно не то чтобы для занятий, это крыло было непригодно для того, чтобы здесь вообще... Бинаның бу ягында дәресләр уздыру түгел, анда басып торуда куркынычлы. Дивар 20 см чамасы читкә авышкан иде. 3нче кат нигездә металлы каркаслардан гына торды.
Реконструкция буенча гая зур эшләр 2018 елда башланган. Хәзер ыстаханәләрдә, аудиторияләрдә уңайлы, ә иң мөһиме куркынычсыз. Ел сайын үткәрелә торган матбугат конференциясе училищеда узды. Ә сентябрьдә биредә креатив индустрияләр мәктәбе ачыла. Биредә анимация, дизайн һәм видеопродукция ясау осталыгына өйрәтәләр. Экономика будущего она будет строиться именно на креативных индустриях. Киләчәк икътисады креатив индустрияларга нигезләнгән һәм бу талантлы егет-кызларга үзләренә ошаган һөнәрләрне табарга мөмкинлек бирә. Дизайн ул инде акча эшләргә мөмкин булган индустрия. Бу талантларны кызыксындыру мөмкинлеге. Быел мәктәпкә 12-17 яшьлек 80 укучы алына. Алар бушлай белем ала. Керү өчен иҗади конкурс юк. Заявка бирүчеләрне алалар. Матбугат конференциясе гадәти булмаган форматта узды. Традицион сорау-җавап бирү генә түгел. Журналистлар үз тәкъдимнәрен дә кертте. Әйтик, милли репертуарны Татарстаннан читтәге мәдәни афишага да өстәргә кирәк. Если мы говорим, что мы написали, создали оперу, Әгәр без опера язып сәхнәләштерсәк, бу бары тик Казан сәхнәсендә генә яңгырарга тиеш түгел. Әйтик, аны Казакъстанга, Азәрбайҗанга яки Төркиягә дә тәкъдим итәргә кирәк. Хәзер бу мәсьәлә җитди карала. Мәдәниятне халыкка җиткерергә Тукай картасы да ярдәм итә. Бу Пушкин картасының аналогы. Ул республика театрлары һәм музейларына бару өчен билгеләнгән. Хәзер финанслау мәсьәләсе хәл ителә. Фарис Мөхәммәтов, Фируза Насирова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары. Иҗади кешеләрнең тормыш юлы, иҗаты сикәлтәле юллар аша уза. Татарстан Республикасы Милли китапханәсендә Наил Вәлиевнең «Чор һәм аның иҗатчылары» китабы тәкъдим ителде. Наил Вәлиевнең «Чор һәм аның иҗатчылары» китабы үзенчәлекле язмышларны яктырта. Казан зыялылары рәссам Алексей Аникин һәм сәнгать белгече Анатолий Новицкийның үзара дустана мөнәсәбәтләре тасвирлана. Безнең Казан краеведы искусствоведы Анатолий Новицкий, аның 85 еллыгы туына, һәм Алексей Аникинның кызыклы рәссам, без аның турында рәтләп белмибез, әз беләбез. Менә онытылган исемнәрне минемчә күтәрергә кирәк. Тарихыбызда теге ак битләр калмасын дип, менә өмер буе тырышып йөрим мин. Басмада 1960-1970 еллардагы архив хатлары тупланган. Аларны автор үзенең шәхси стиле аша тапшыра. Бер-беребезгә ярдәм итү, бер-беребезне күрә алмау һәм һәр хәлдә гел була торган нәрсә ул. Менә монда күрсәтергә тырыштым мин, менә шул обстановканы, ничек яшәгәннәр безнең Казанлар, аннары Аникин Казаннан китәргә мәҗбүр булды 70 елда. Монда эшләргә бирмәделәр үзенә. Татарстан Республикасы өчен бик уникаль шәхес. Чөнки һәр аның китабы бу фан өчен фан өлкәсендә зур вакыйга. Мәсәлән, бу китап эпоха ее творцы Совет чорындагы рәсемнәргә багышланган. Без барыбыз яхшы беләбез, шул елларда иҗат иткән рәсемнәр аларның иҗатын кабул итү уңай гына үтмәгән. Чөнки идеология яктан шундый тыюлар, бик көчле тыюлар бар иде. Шулай ук әлеге чарада тамашачылар Алексей Аникин картиналары белән дә таныша алды. Әдәби нәфис әсәр киң даирә укучыларга исәпләнгән. Китап Заман китап нәшрияты тарафыннан 300 дәнә тираж белән нәшр ителгән. Ләйлә Зайнуллина, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары. Республикада быел Корбан гаете 9 июль шимбә көнгә туры килә. Әлегә Закат фондында һәм Казан мәчетләрендә Корбан чалу йоласын үткәрергә ниятләгән кешеләрдән гаризалар кабул ителә. Шулай ук мохтаҗларга ярдәм итәргә әзер булучыларны да көтәләр. Теләгән һәркем фондта Корбанга тәкә сатып алып, итен аз кремле кешеләргә тапшыра ала. Элемтәгә керү өчен телефон номерлары экранда күрсәтелгән. Шунда ук Корбан гаетенә бәйле сорауларга җавап бирәләр, консультация үткәрәләр. Фонд һәркемгә бушлай хезмәт күрсәтә. Горький исемендәге Яшел үзән заводында корабльләр төзү көнендә суга тиз йөрешле Метеор пассажир судносын төшерделәр. Тулырак киләсе репортажда. Яңа судноны суга төшергәндә шампан шәрабын аның бортына бәреп ватарга кирәк. Беренче сугудан ватылды. Бу яхшы билге. Горький исемендәге Яшел үзән судно төзү заводы верфыннан яңа тиз йөрешле теплоход Метеор 2020 килә. Элгәреге судно белән аларның исеме генә бер.
Корпуска йөкләнешне киметү дулкыннар вакытында яхшы тотрыклылык, иң мөһиме зур йөреш дистанциясы. Тулы йөкләнеш вакытында бортта 120 кеше, крейсерлык тизлегендә судны меңнәрчә километрга кадәр йөзеп китәргә мөмкин. Өстәвенә экипаж пассажирларга яңадан-яңа уңайлыклар тудырылган. Повышенное внимание уделилось комфорту, надежности. Уңайлыклар тудыру, ышанычлылык, суднында ял итү мөмкинлекләренә зур игътибар бирелде. Шул исәптән озак сәяхәтләр вакытында саф һавада бераз йөрергә мөмкинлек бар. Беренче булып яңа тиз йөрешле теплоходны Ханты-Манси автономияле округы халкы бәяли. Это не только Ханты-Мансийский автономный округ и Ямало-Ненецкий автономный округ. Ханты-Манси белән Ямал-Ненец автономияле округларында гына түгел, Ирак сәфәрдә дә, Иртышта, Оп елгасында да эшләр дип көтелә. Бу беренче теплоход кына әле, икенчесе төзелеп килә. Ул да Иртыш һәм Оп буйлап йөриячәк. Метеорлар өчен беренче рейслар киләсе җәйгә планлаштырылган. Алия Галиуллина, Булат Шакиев, Ринат Сахипгәраев, Татарстан яңалыклары, Яшел Үзән. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Рухи, әхлакый хезмәт тәрбиясе яшь буында патриотизмны формалаштыру нигезе исеме астында Татарстан Республикасы ветераннар төбәк иҗтимагый оешмасы Питрәч районы ветераннар советы белән берлектә күчмә пленум уздырды. Заман таләпләрендә патриотик тәрбиянең әһәмияте турында хәбәрчеләребез репортажы. Гражданлык позицияләрен арттыруда патриотик тәрбия бирү алдынгы урынга чыга. Алай гына да түгел, замана таләпләрен истә тотып аны үзгәртү юнәлешендә эш алып бару зарур. Питрәчтә узган республикабызның ветераннар пенсионерлар төбәк иҗтимагый оешмасы һәм Питрәч районы ветераннар пенсионерлар советы үткәргән күчмә пленумында патриотик тәрбия бирүнең төп проблемалары турында фикер алышканда нәкъ шул хакта ассызыклап әйтелде. Хезмәткә карашны тәрбияләү безнең ветераннарның төп бурычы дип саныйбыз. Шуның өчен бу мәсьәләне без уртага салып, бергә безнең бүтән районнардан кешеләр килде. Әйтмибез, иртәгә белән бу төзү үзгәрәчәк дип. Без сөйләшкәннән соң юк, алай булмый. Әмма ләкин әзме, күпме, һаманда тамып торган җирдә таш та тишеләдер, ярлыдыр. Шуның өчен без бу эшне алып барабыз һәм алып барачакбыз киләчәктә дә. Нәрсә соң патриотик тәрбия дигән сорауга һәрберебез үзенчә җавап бирә. Ватанга карата тугры булу, туган илнең тарихын белү һәм аның белән горурлану, кирәк чакта мәнфәгатьләрен якларга әзер туру, булар барысы да патриотлык билгеләре. Без күбрәк балаларны тәрбияләгәндә дәрестә һәм башка ниндидер чараларда каядыр булган геройлар турында, батырлар турында сөйлибез. Әмма балалар үзләренең девәтиләре, бабайлары, әбиләре дә шулай ук бик күп эш калдырган, бик күп эшләгән дәүләт өчен, апас өчен икәнен белеп тә бетермиләр. Менә шуңа күрә соңгы вакытларда без үзебезнең Апас районының тарихын өйрәнеп, Татарстанның тарихын өйрәнеп, балаларга күбрәк сөйләшебез килә. Менә якында, янәшәдә торган кешеләр турында. Тарихи дәлилләргә нигезләнеп патриотик тәрбия алып бару иң нәтиҗәле эшләрнең берсе. Ветераннар белән очрашулар, каһарман солдатларның исемнәрен белү, тылда хезмәт күрсәткән ватандашларны, бүгенге көн батырларын барлау, чын патриотлар тәрбияләүнең өзлексез чаралары. Яңа информацион технологияләрне куллану патриотик тәрбия формаларын камилләштерүдә алыштыргысыз ярдәм итә. Бәйнелләт күп яшьләр хәзер тарихны безне бик белмиләр, аңламыйлар. Без тиеш бәйнелләт аларга күбрәк сөйләргә. Бөек Ватан сугышында илебезнең җиңү совет чоры кешеләрендә чиксез горурлык хисе уята. Немец фашистлар белән булган дәһшәтле сугышта батырлык күрсәткән совет солдаты озак еллар үсеп килүче буыннар эчендә үрнәк билгесе була. Советлар Союзы герое, Брест крепости өчен көрәшкән майор Петр Михайлович Гавриловның нәсел җипләре Питрәч районының Әлбәдән авылына килеп тоташа. Бүген геройның тууына 122 ел. Булган вакыйганы җентекләп өйрәнәбез һәм аны балаларга шундый мотор иттереп патриотик тәрбия алу өчен бирергә тырышабыз. Бу эштә без ветераннар гына түгел, үзебез белән бик күп яшьләрне дә, өлкәннәрне дә, сугыш ветераннарының хатыннарын да җәлеп итәбез. Чөнки инде бу эш бары тик безнең ветераннар гына, безнең укучылар белән генә диепгә ярамый. Бу бары тик бердәм эш иткәндә генә килеп чыгар дип уйлыйбыз. Яшь буында патриотизм хисен тәрбияләүгә дәүләт дәрәҗәсендә әһәмият бирелә.
илебез тарихына, мәдәниятына ихтирам һәм мәхәббәт белән караган очракта гына чын патриот була алабыз. Бу һәрберебезнең хәленнән килә. Терәк кенә кирәк. Эльза Әхмәтҗанова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Питрәш. Кичә Созвездие йолдызлык сәләтле балаларга һәм яшьләргә ярдәм итү буенча республика үзәгендә Разил Валиевның «Әйдә барыйк, кызлар карыйк» спектакленең соңгы репетициясе узды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Мюзикл яшьләр өчен генә түгел, тамаша җиңел карала, матур җырларга һәм биюләргә генә бай. Ихлас ярату һәм дуслык кебек кыйммәтләрне дә күреп була. Вот эта пьеса легендарная «Девица-красавица», она вот... Әлеге пьесаны бер дигән татар драматургы комедиясе белән таныштырыр өчен тәрҗемә иттек. Хәзер безнең планнарда зур гастрольләр оештыру. Билгеле сәбәпләр аркасында без гастрольләргә китергә мәҗбүр. Безне Россия шәһәрләрендә, республика төбәкләрендә көтәләр. Шунысы кызык, бу гүзәл комедия хәзерге заманга бик тә туры килә. Сначала ждешь, когда подрастешь. Подросла я. Потом любовь свою ждешь. Үз актуальлеген югалтмаган һәм бүгенге көндә эстетик һәм сәнгати таләпләре нигезендә танылган әсәрнең адаптациясе мюзикл жанрында хәл ителгән. Бу Разил Валиевның «Әйдә барыйк, кызлар карыйк» әсәренең турыдан-туры тәрҗемәсе түгел. Ул мюзикл жанрына җайлаштырылган. Переводы неточные, они или художественные их можно назвать. Әсәр турыдан-туры тәрҗемә ителмәде. Комедияны хәзерге заман тормышына, яшьләрнең фикерләвенә һәм мюзикл жанрына туры китердек. Разил Валиев бернинди үзгәреш тә кертмәде. Мин ышанам, премьердан соң аның фикере шундый ук, бәлки тагын да яхшырак калыр. Девушки красавицы собою восхищаются. Созвездие йолдызлык театры үзенең беренче театраль сезонын тәмамлады. Аның эшчәнлегенә катнашы булган бөтен кеше дә канәгать калды һәм бу аларның күңелендә әле озак сакланыр. Бер нинди дә авырлыкларга карамастан, Созвездие йолдызлык арт резиденциясе үзенең эшен дәвам итә. Инде эш безнең кайный, яңа сезонга әзерләнәбез һәм инде яңа сезонга яңа спектакльләрдә әзерлибез. Аларның берсе менә «Әйдә барыйк, кызлар сайлык» спектакле, ул рус телендә бара. Яңа сезонда шулай ук беренче сезонда күрсәтелгән спектакльләрдә тамашачыларга тәкъдим итербез. Ул инде безнең «Хитроумные влюбленные», «Свет далекой звезды», Хәсән Туфанга багышланган спектакль «Аршин Малалан» һәм башка музыкаль спектакльләр. Икенче сезон нәкъ менә «Әйдә барыйк, кызлар карыйк» спектакльнән башланып китә. Искәндәр Гамалдинов, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары. Физик, юридик сотлардан салым җыюда нинди яңалыклар бар? Татарстанда 1 июльдән салым системасының гадиләштерелгән пилот проекты гамәлгә керә. Ул нәрсәдән гыйбарәт? Татарстан радиосының чираттагы турыдан-туры эфиры шушы актуаль мәсьәләләргә багышланды. 5 районара салым инспекциясенең бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин салым түләү буенча тыңлаучыларның борчыган сорауларга аңлатма бирде. Без дә студия кунагының кайбер көн үзәк сорауларга җавап бирүен сорадык. Мөнир Амирович, хәерле иртә. Исәнмесез, хәерле иртә. 1 июльдән салым системасына нинди үзгәрешләр кертелә? Агымдагы елның 1 июленнән пилот проекты буларак Мәскәү өлкәсе, Калу өлкәсе һәм Татарстан Республикасында яңа салым режимы гамәлгә керә. Бу автоматлаштырылган, гадиләштерелгән салым системасы дип атала. Ягъни безнең салым түләүчеләр ул инде индивидуаль эшмәкәрләр булсын, яисә фирмалар үзләренең эшчәнлеген алып барганда гадиләштерелгән система дигән салым режимын куллана иде. Бу инде бераз гына яңарак автоматлаштырылган, гадиләштерелгән салым системасы дип атала. Гадиләштерелгән салым системасы кулланганда салым түләүче ел буе үзенең эшчәнлеген алып барып, аванс рәвешендә 3 тапкыр салым түләп, ел беткәч салым органнарына исәп-хисап тотып декларация тапшыра иде. Әгәр дә аның инде эшчәнлеген алып бару өчен эшләүче хезмәткәрләре булса, һәр квартал саен эштәмә рәвештә исәп-хисап тотып, эштәмә декларация тапшыра иде. Автоматлаштырылган, гадиләштерелгән системаны кулланган очракта монда салым органнары салым түләүчегә салымнарны үзләре исәпләп җиткерә. Салымнарны түләү вакытына да тукталсагыз иде. Һәр кварталга бер тапкыр аванс рәвешендә салым түләп, ел беткәннән соң декларация тапшыралар иде бер тапкыр. Автоматлаштырылган, гадиләштерелгән системаны кулланган салым түләүчеләр монда
салым исәпләүдән азат ителеп, алар бары тик салым органнарыннан килгән хәбәр нигезендә генә салым түлиләр. Бу очракта салымны исәпләү ай саен башкарыла һәм салымны салым органнары үзләре исәпли. Салымны исәпләгәндә салым түләүче банкта ачкан исәп-хисап счетыннан банк хәбәр җиткерә. Һәм әгәр дә инде ул контроль кассы техникасы куллана икән, әлеге хәбәрне салым инспекциясе шулай ук алып, әлеге базадан шушы салымны салым органнары үзләре исәпләп җиткереп, салым түләүчегә ай саен җиткерәләр. Салым түләүче ай беткәннән соң 25 числода салым органнары җибәргән салымны түлисе генә була. Салымнарны вакытында түләмәүчеләргә нинди җәза каралган? Әгәр инде салым түләүче салымны билгеләнгән вакытта түләмәй икән, бу очракта салым кодексы нигезендә пеня исәпләү каралган. Пеняны исәпләгәндә Россия Федерациясе Үзәк банкының рефинансирование ставкасының 300-дән 1 күләмендә пеня һәр көн саен исәпләнелә. Бу инде салымга истәмә чыгым буларак салым түләүчедән бюджетка алына. Пенсия яшенә кадәрге кешеләр нинди ташламалардан файдалана? Безнең физик затлар милек салымнарын, милкәт салымнарын түләгәндә аерым бер категориялар алар салымнан азат ителә. Бу инде күпчелек очракта безнең пенсионерлар милек салымнарын түләгәндә алар ташламага ия. Һәм әлеге пенсия яшендәге кешеләргә хәбәрне безнең пенсия фонды җиткерә салым органнарына кем пенсионер булып теркәлде, һәм инде пенсияла башлады, шул кеше азат ителә. Һәм безнең менә пенсия законнарына үзгәреш кертелгәннән соң пенсия алдындагы яшьтәге кешеләргә дә әлеге ташламалар бирү каралган. Бу инде безнең хатын-кызлар 55 яшь тулганнан соң, иратлар 60 яшь тулганнан соң инде менә без әйтәбез пенсия алды яшенә алар теркәлә башлый. Ләкин әлеге хәбәрне салым органнары электрон рәвештә пенсия фондыннан алалар, һәм инде пенсия фонды нинди яшьтән башлап пенсия алдындагы яшьтәге граждан итеп безгә хәбәрне җиткерә. Шул алган хәбәр нигезендә без әлеге пенсия алмаган чакта да бу гражданнарны салымнан азат итәбез. Шәхси кабинетлар ачу, алардан файдалану тәртибе ничегрәк? Бүген без контактсыз методта эшләү турында күп аңлатабыз, һәм инде салым түләүчеләр чынлап та бу әлеге метод буенча бик актив эшлиләр, һәм безгә бүгенге көндә килеп кәгазьдә тапшыручы исәп-хисапларны бирүчеләр бик аз. Чөнки электрон рәвештә бик җайлы, уңайлы. Һәм бу өлкәдә федераль салым хезмәте бик күп кенә эшләр башкара. Салым түләүчеләргә җайлы булсын. Шуларның иң уңайлыларының берсе физик затларның, юридик затларның һәм индивидуаль эшмәкәрләрнең шәхси кабинетлары. Бу федераль салым хезмәте сайтында аның адресы www.nalog.gov.ru адресы буенча әлеге сайтта шәхси кабинетларны ачу мөмкинлеге бар. Физик затларга шәхси кабинет ачу өчен логин, пароль аларга кирәк салым органнарыннан, бу теләсә кайсы салым органына барып алу мөмкинлеге бар. Һәм инде икенче юл ансы ЕСИЯ аша кирергә була. Единая система идентификация, аутентификация дип әйтәбез инде аббревиатурасы. Шуны буенча керү мөмкинлеге бар. Физик индивидуаль эшмәкәрләр белән юридик затларга шәхси кабинет ачу өчен электрон цифрлы имза кирәк. Бу инде электрон цифровая подпись дип әйтәбез. Әлеге имзаны алырга була шулай ук теләсә кайсы салым инспекциясендә. Шул имзаны алганнан соң әлеге сайт аша юридик затмы яисә индивидуаль эшмәкәрме шәхси кабинет аша ала, һәм әлеге шәхси кабинет аша бик җайлы үзенең салым өлкәсенә булган мөнәсәбәтләрне күрү мөмкинлеге бар. Мөнир Әмирович, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез 5-нче районара салым инспекциясенең бүлек җитәкчесе Мөнир Шәйдуллин белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булышабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Сау, сәламәт булыгыз.